Сәлем, қадірлі тамашашы. Эфирда йылдызлык мизгилләре тапшыруы. Һәм без вакыт машинасы сыман сезне хәзерге тормыштан фестивалебезнең элеккеге мизгилләренә чакырачакбыз. Әгәр дә сез әзер икән, озакка сузмыйча тарихка юл тотыйк. Әтнә районы Түбән Шаша авылында туып үскән Әлфис Каримов Әтнә районы горурлыгы гына түгел. Ул республикабызның йылдыз буласы егет дип яздылар аның турында электрон масса күләм чаралары. Безнең өчен табигать белән бүләкләнгән искиткеч моңлы тавышлы егет белән танышу 2006 елдан башланды. Sızılauların arıtıp onu şayağa yögürüp etiyip yoluk kuşu bilen yeşil sürte sürte onakların süyeniyim okyalıklı eniyim şol şeşli etiyim bir güzel bulağız oklarım güzeli bir gelip yaşar biz yaşanır biz kadirli süyüklü kortlarım. Фестивальнең беренче көне үзе бик тыйнак һәм җитди. Янәшәдә әнисе белән район делегациясе җитәкчесе Фәридә Зәләлетдинова басып торалар. Берничә номердан соң Әлфиснең сәхнәгә чыгуы. Кинәт Әлфис минегә кайтам дип тора башлады. Туктале Әлфис, син сәхнәгә чыкмасаң, җырламасаң, Әлфис сәхнәгә чыгарга курыккан дип көләрләр бит үзеңнән, диде Фәридә ханым. Шулай итеп, Әлфис сәхнәгә чыкты. Исегезгә төшерәм, искиткеч моңлы тавышлы егет. Жюри таң калды. Икенче көнгә Әлфис спискта беренче булып үтте. Тик менә җыры юк иде шул. Шулай ул дуслар. Әзерләнмәгән кешегә фестивальдә нинди моңлы тавышлы булсаң да җиңү юк. Шулай итеп, Әлфис Әтнәгә кайтып китте. Берничә елдан Әлфис біраз үсеп, репертуарын сойлап, әзерләп, йылдызлык сәхнәсенә тагын бер мәртәбә чыгыш ясады.
һәм әйтеп үтәргә кирәк, бик уңышлы. Ул шул ук артык тыйнак, җитди һәм искиткеч моңлы тавышлы Әлфис Кәримов иде. Әзизәткә мәңгәмә туган туфрак, бик кадерле нигез ташлары. Саватмайча саклап бирүгәнем, тәмелеп пешкән кайдар ашларына. Искән җилләр ишек шакыганда, көтәсеңдер улым кайтыр дип. Озаклама мәнкәй, кайтырмын мин, син борчылма, кайтмай калыр дип. Озаклама мәнкәй, кайтырмын мин, син борчылма, кайтмай калыр дип. Нигез һәр чакларда мине, гүл ашканам синең яныңа. Кайнар каймагыңны куеп көтсин, мәтрүшкәле чәең янына. Искән җилләр ишек шакыганда, көтәсеңдер улым кайтыр дип. Озаклама мәнкәй, кайтырмын мин, син борчылма, кайтмай калыр дип. Озаклама мәнкәй, кайтырмын мин, син борчылма, кайтмай калыр дип. Ташкан әнни салмаларыны, куяп көтсин әни өстәлгә. Монча бары кимәмәсен өчен, әткәй чыксын утын өстәргә. Искән җилләр ишек шакыганда, көтәсеңдер улым кайтыр дип. Озаклама мәнкәй, кайтырмын мин, син борчылма, кайтмай калыр дип. Озаклама мәнкәй, кайтырмын мин, син борчылма, кайтмай калыр дип. Син борчылма, кайтмай калыр дип. Бүгінгі көндә Әлфис шын ир-егеткә әйләнде. Ул арча музыка клиятын тәмамлап, баян буенча белем алып, үзен балалар өйрәтүдә тапты. Шук Сарман кызы Рузилә Бәдретдинова «Созвездие йолдызлык» сәхнәсенә кинәт очып керә. 2009 елда беренче тапкыр катнашып, 2010да ул инде Мәскәүдә оештырылган җырлы һәм бии Татарстан балалары концертында катнаша. Хәтта реклама афишаларында да аның мөлаем йөзе сурәтләнгән була. Сарманы буйларында яшел айлан, пешеннәре җитәр бер
Bir тик тормас кышыкның темпераментын аңлап алып, җитәкчесе Расиха Мөгалләф кызы Хамидуллина Рузилә өчен бик дөрес репертуар сайлап алды. Һәм 2011 елда башкарган Ифрат Хисамов көенә Махмуд Хусаин сүзләренә язылган Бәрәңге җыры Рузиләнең чын йөзе каршы булып калды. Эй, Бәрәңге, безгә килдең. Син ерак Америкадан. Мәгърифәт, син безгә килдең. Эй, башыма керми бит. Мәгърифәт, син безгә килдең. Мондарак. Ауропадан. Şiirini yatladın mısın kızım? Юк әле, юк. Вак-вак итеп турап яшь киленнәр, табаларда сине бәйтән. Кайнар шулпа ашап эшчәнерләр, тәннәренә җылы йөгертә. Йодрак кадәрле, ямрак гәүдәле, ох тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Йодрак кадәрле, ямрак гәүдәле, ох тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Бөер шикле күлмәгеңне салып, кайнар шулпаларга төшәсең. Ярма булып алсуланып, ушак көлләрендә төшәсең. Ядрак кадәрле, ямрак гәүдәле, ох тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Ядрак кадәрле, ямрак гәүдәле, ох тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Кайда бит сине җырга көткән, бабайларда мактап сөйләгән. Беркемдә юк сине үстермәгән, беркемдә юк сине сөймәгән. Ядрак кадәрле, ямрак гәүдәле, ох тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Ядрак кадәрле, ямрак гәүдәле, ох тәмле, бигрәкләр дә инде, бигрәк тәмле бәрәңге. Эй, Рузилә, Тукай шырын өйрәндеңме соң? Әйе, өйрәндем. Эй, бәрәңге, син бәрәңге, кил бәрәңге җанашым. Син генә тәмләтәсең бар ярлылар, байлар ашын. Берничә ел дәвамында Рузилә Бәдретдинова исеме йолдызлык сәхнәсеннән югалып торды. Тик аның янып торган күзләре һаман да истә иде. Шуңа күрә йолдызлык хәрәкәтенең башкарма дирекциясе Сарман муниципаль районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Гөлназ Гөлисуны Латыповага шалтыратырга булдылар һәм кечкенә генә йолдызчыкның хәлен белергә булдылар. Шул мизгелдән Рузилә Бәдретдинова янәдән эшкә кереште. Кечкенә генә шук кыз инде хәзер бик матур кызга әйләнде. Тик менә аның характеры бик нык үзгәрмәде. Шуңа күрә репертуар сайлауы да бик кыен сорауга әйләнде. Үз фикерле, үз сүзле булып калуы бер яктан яхшы да. Тик менә характерның бу ягы уңышлар китермәде. Ә Рузилә туктап калучылардан түгел. Хаталар өстендә эшләп, җыр юлын сайлап, Әлмәт районы музыка көллиятенә укырга кереп, янәдән йолдызлык сәхнәсенә матур итеп, әзерләнеп, атлап керде. Şigil
Кащекова ауылында туып үскен алдағы героебызның табынучылары арасында балалар да, өлкән яшьтәге кешеләр дә, хатын-кызлар да, ирләр дә җитәрлек. Берәүләре шибәрлегенә сокланып, икенчеләре чын ир-егет сыйфатларын мактасалар да, барысын аның искиткеч матур тавышына гашыйк булу берләштерә. Хәтта бүгенге көндә аның турында безнең заман Мөслим Магомаева дип әйтәләр. Таныш булыгыз, дуслар. Бездә кунакта Игнат Изотов. Sai che mi potevo dissetare presso l'acqua d'una fonte, ma come potrò dissetare la storia di questi miei suore che dalla passione di amore sente bruciare? Giamaica, Giamaica, dove sotto il sole per sfuggire la sua bocca inaridita. Oggi tu mi vedi ritornare come un'anima pentita. Quegli occhi di mistica donna, quegli occhi di finta Madonna, che tu ti tradisci ed inganna, non so scordare. Giamaica, Giamaica, so di dove c'è la tropicana, von la vie Marie. Jamaica, Jamaica, Jamaica. Беренче сәхнәгә чыгышымны мин бик яхшы хәтерлим. Миңа 8-9 яшь иде. Мин беренче тапкыр зур сәхнәгә аяк бастым. Инглиз телендә җыр башкардым һәм әлбәттә бу уңышсызлык булып чыкты. Песню на английском языке, и, конечно же, это был провал. Вот. Үзегез аңлыйсыз, сәхнәгә беренче тапкыр чыкканда дулкынлану хисе бик көчле була. Авызлар кибә, син бутала башлыйсың. Во рту все начинает сохнуть, и, соответственно, ты начинаешь путаться, начинаешь сбиваться. Нәкъ бу хәл минем белән килеп чыкты да инде. После моего Бу провала уңышсызлыкка очраганнан соң инглиз җырлар минем өчен түгеллеген мин аңладым. Йомшак кына әйтеп әйткәндә. мягко говоря, Чөнки алар акцент белән башкарылды. Бөтенләй музыкаль түгел иделәр. Аларда күңел юк иде. Нәтиҗәләр ясалды. Һәм біз укытучым Алексеева Наталья Александровна белән эксперимент ясарга булдык. Провести вновь эксперимент, но на сей раз это была уже Бу юлы итальянская песня. Италия телендәге Ямайка җырын сайлап алдык. Ямайка. Вот. 2010 елда башкарылды ул, дөрес булса. В 2010 году, по-моему. Бу җырны без эшкә алдык һәм аны мин Созвездие йолдызлык фестивалендә башкардым. Әлбәттә, мин шулай ук дулкынландым. Бу музыкаль әсәрдә үземне ышанычлы итеп хис итмәдем. Ләкин җырның алдагы инглиз телендәге җырга караганда күңелемә якын булуын тойдым. Море вернулось говором чаек, песни прибоя, рассвет пробудив, сердце как друга море встречает, сердце как песня летит из груди. О, море, море, преданным скалам ты ненадолго
преданным скалам ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом алым вместе с тобой, с собой, с собой возьми. Менә шулай беренче тапкыр мин аны бу фестивальдә башкардым. Минем өчен көтелмәгән хәл. Шундый җылы алкышлар иде һәм жюри әгъзаларына бу җыр бик ошады. Неожиданно, что были такие замечательные аплодисменты, и членам жюри Нәкъ шул җырдан барысы да башланып И китте. как-то вот с нее все началось. Аннан соң мине Мәскәүгә чакырдылар. Анда мине Ямайка җырын Александр Сладковский җитәкчелегендәге Татарстан Республикасының дәүләт симфоник оркестры белән башкардым. Шул чактан репертуарымда итальян җырлары күбәя башлады. Больше итальянских песен. Мой репертуар Репертуарым киңәя, зурая, романслар, төрле классик әсәрләр барлыкка килә башлады. Различные песни. После того, как у меня Тавышым үзгәрә башлагач, репертуар сайлавы катлаулы эшкә әйләнде. мы долго искали подходящий репертуар. Чөнки бу бик авыр, кыен сорау. Без миндә нинди тембр качып утырганын төгәл белми идек әле. Какой там кроется тембр. Вот. Сначала Башта без миндә тенор булыр дип уйладык. Шуңа күрә тенор өчен туры килә торган репертуарны сайладык та инде. Но после Ә бер ел үткәч, диапазоным кинәт түбәнәйде. диапазон резко опустился. Наталья Александровна, минем укытучым, минем өчен бер җыр сайлады һәм миңа аны тәкъдим итте. Сначала для меня это Бу минем өчен тагын бер эксперимент булып тоелды. творчеством и очередным экспериментом, но потом спустя некоторое Ләкин время, бераз я вакыт согласился үткәч, её мин взять, аны репертуарыма керттем һәм шулай ук Созвездие йолдызлык фестивалендә исполнил башкардым. на фестивале «Созвездие йолдызлык». Бу Это была искиткеч җыр замечательная Муслим песня из Магомаев репертуара Муслима репертуарыннан Магомаева «Синяя «Синяя вечность» җыры иде. Stanotte amore, non ho più pensato a te. Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me. Intorno a me girava il mondo come sempre. Gira, il mondo gira nello spazio senza fine. Con l'amore appena nati, con l'amore già finiti, con la gioia, col dolore della gente come me. Un mondo soldato del sogno mi guardo, nel tuo silenzio io mi perdo, e sono niente accanto a te. Non si è fermato.
Казан дәүләт консерваториясендә укыйм. Икенче курста. Минем укытучым Зилә Даян кызы Сунгатуллина. Естественно, Консерваторияны по тамамлаганнан окончании соң консерватории я мин бы хотел югары үрләр яулап пойти профессиональ еще выше опера и җырчысы стать булырга в омтылам. итоге оперным певцом. Это моя мечта. Петь Бу минем классический теләгем. репертуар, петь, Классик разные репертуарын оперы, башкару, разные партии, төрле опералар естественно, башкару, баритон Вот, партияларын и әлбәттә. моя такая, Һәм минем наверное, теләкләремнең самая иң заветная иңнәре мечта — это Ласкала театрында театр чыгыш Ласкала. ясау. Всем участникам фестиваля и Фестиваль катнашучыларына нашим уважаемым һәм зрителям безнең я бы хөрмәтле хотел пожелать тамашачыларыбызга мин туктап никогда не калмаска теләр останавливаться идем. на достигнутом Һәм максатлар и куеп, аларны постоянно яуларга, яңадан цели максатлар куярга. и Шул достигать их, очракта гына и вновь сез ставить цели. югарыга Только ирешә тогда, аласыз. вы добьетесь чего-то высокого. Уңышлы мизгелләрне тота һәм куллану белергә кирәк. Безнең белән калыгыз, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр.